Bugün o'zlarining eruditsiyasini ko'rsatarga ham mening savollarimga javob berishga Islom bilan Dilara kelgan. Selam do'stlar. Selam. Mening ismim Islom. Men Yorshalı shaharining 39-maktabda o'qiyman. Basseyn, ingliz tili bilan shug'ullanaman. Teatr bilan shug'ullandim. Biyu bilan shug'ullandim. В основном биште дүтләргә укыйм. Минем исемем Диләрә. Миңа 11 яшь. Мин Яршалының 39-нчы мәктәптә 6-нчы сыйныфта укыйм. Мин рәсем ясарга яратам. Шулай итеп без якыннан таныштык. Аю кешенә ышана, кеше акылына дигән мәкаль бар. Сез үз билимегезгә ышанырсыз дип өметләнеп калам. Әйдәгез, уеныбызны башлыйк. Беренче тур. Тапшыруның беренче турында катнашучыларга 3 сорау бирелә. Катнашучылар үз җавапларын үзләре бәяли. Бердән алып 10га кадәр бал сайлау мөмкинлеге бар. Җавап вариантлары арасыннан берсен сайлап әйтергә кирәк. Әгәр ул дөрес икән, бал катнашучы исәбенә була. Юк икән, бал бирелми. Кагыйдәләр менә шундый. Сез әзер булсагыз, беренче сорауны яңгыратам. Бурсык нинди җәнлек белән бергә яши ала? Сорауга беренче булып Ислам җавап бирәчәк, шуңа күрә балны да беренче булып ул куя. Ничә бал бирәсең? 10 бал. 10 бал. Яхшы, 10 бал куйды. Икенче катнашучыбыз Диләрә ничә бал куя? Мин дә 10 бал куям. Ике катнашучы да 10 бал куйды. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын күрсәтәм. Төлке, куян, аю, керпе һәм тиен. Ислам, ничә уйлыйсың? Төлке. Төлке дип уйлыйсың. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Хәзер Диләрәнең чираты. Мин куян дип уйлыйм. Диләрә куян вариантын сайлады. Яхшы, җавапларны кабул иттем. Дөрес җавап экранда. Төлкеләрне әкиятләрдә юкка гына хәйләкәр дип тасвирламыйлар. Алар бурсыкның өненә кереп урнаша һәм шунда яши башлый. Кайвакыт бу ике күрше бергә яши, кайчак бурсык өнен ташлап китәргә дә мәҗбүр була икән. Без дәвам итәбез. Киләсе сорау. Бош түбән йоклый торган җәнлек. Бу юлы инде беренче булып Диләрә җавап бирә. Ничә бал куясың, Диләрә? 10 бал куям. 10 бал. Бик яхшы. Аның көндәше Ислам ничә бал куя? 10. Ислам да 10 бал куйды. Балларны куйдык. Хәзер җавап вариантларына күз салыйк. Өчә торган тиен, урман сусары, яр канат, көрән аю һәм буар йылан. Әйдәле Диләрә җавап биреп кара. Мин яр канаты дип уйлыйм. Диләрә яр канат вариантын сайлады. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Хәзер Исламнан сорап карыйк. Яр канат дип уйлыйм. Ислам да яр канат дип уйлый. Яхшы, җавапларны кабул иттем. Бош түбән йоклый торган җәнлек. Яр канат була әлбәттә. Киң яры канатлы, төндә оча торган имзүче хайван. Аларның күрү сәләте начар, менә ишетү һәм сизү органнары яхшы үсеш алган. Эңгер-меңгердә һәм төндә актив булалар. Мин беренче турның соңгы соравын яңгыратам. Иң җитез хайван. Ислам, син бу сорауга ничә бал куясың? 5. 5 бал. Аның көндәше Диләрә ничә бал куя? 10 куям. Диләрә 10 бал куйды. Яхшы, балларны белдек. Әйдәгез әле җавап вариантларына күз салыйк. Жираф, гепард, бүре, сыртлан һәм ат. Ислам, син әзерме? Әйе. Җавабыңны тыңлыйм. Мин гепард дип уйлыйм. Ислам гепард дип уйлый. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Хәзер Диләрәнең чираты. Мин дә гепард дип уйлыйм. Димәк, син Ислам белән килешәсең, шулаймы? Әйе. Яхшы, җавапларыгызны ишеттем. Хәзер дөрес җавапны күрсәтәм. Иң җитез хайван булып гепард исәпләнә. Ул сәгатенә 120 километр тизлек белән йөгерә ала икән. Тик дөньяда оннан да җитезрәк җан ияләре бар. Ул нәрсәләр дисезме? Бу сорауга җавапны тапшырубызның икенче өлешендә бирербез. Хәзергә нәтиҗәләргә тукталыйк. Безнең Ислам 25 бал туплады, Диләрә 20 бал җыйды.
Hayvanlar dünyası turunda kübrek bilesiniz kilse, bizning topshiruvni oxirina qadar ko'ramiz. Va'da etganimcha ikkinchi tur boshida sizga eng jitiz joniyasini otayım. O Sapsan. Onun tezligi soatine 598 kilometr. Shulay bir albatroslar bek jitiz. Mana shulay do'stlar. Siz de hozir olar turida bilasiz. Biz o'yinimizni davom etamiz. İkinci turning qoidasi bilan tanishtiram. Bu turda sizga ikki pog'onada yozilgan so'zlar ko'rsatiladi. Birinchi pog'onada jenliklar, ikkinchisida tasvirlama. Sizga her jenlikning tasvirlamasini turi keltirishga kerak. Birimni diriz boshqargan uchun 5 ball qo'yilajak. Birinchi pog'onada kirpi, pushiy, lemur, koala ham qoplan, ya'ni leopard. İkinci pog'onada uzun quyruqli, yengilli topli, inali, muguzli ham sumkalı deyilgan. Dilara hazır mısın? Aya, Olaysa ketdik. Kirpi, inali, pushiy, muguzli, lemur, uzun quyruqli, koala sumkali, ham qoplan. tingali, topli. Dilara mening bu turning so'rovima bek tezgina javob berdi. Ataning javobini qabul etdim. Hozir islomning shirati. Islom, sen hazırmı? Aya, Olaysa ketdik. Kirpi, inali, pushiy, muguzli, lemur, uzun quyruqli, koala sumkali, ham qoplan. timgalli, topli. İslam da bek tezgina javob qaytardi. Javoblaringizni qabul etdim. Hozir e'tibordan ekranga qo'yamiz. Kirpi inali bo'ladi. Bu inalar turida tovushmoqlarda behisob. Qushning muguzlarini siqolmoq mumkin tugul. Lemurlar bizning yerlikda yashamasalarda, ularning uzun quyruqli bo'lganini biz bilamiz. Evkalipt yaratuvchi koalaning qursog'ida sumkasi bo'ladi. Shu sumka ichida nani bolasi. Qoplanlarga endi dengilli toplar qoladi. Hayvonlar dunyosi turida siz yaxshi bilasiz ekan do'stlarim. Mana hozir endi shigim yo'q. Bolalarga kelganda bizning bu turda islomda Dilara da 5 ball to'pladi. Umumiy hisob islomning 30, Dilaraning 25 ball. Biz 3-chi turga oyoq bosamiz. Üçüncü turda da 3 so'rov bo'lajak. Javob variantlari orasida bilsa ortiq shu variantni so'rashga kerak. Javobni belgilovchi huquqi shulay yo'q qatnashuvchilarning o'zida. 3-chi turning birinchi so'rovi. Muguzli hayvonlar. Islom, sendan boshlaymiz. Necha ball qo'yasan? 9 ball yaxshi. Uning kundoshi Dilara necha ball qo'yadi? Men 10 qo'yam. Dilara 10 ball qo'ydi. Yaxshi, ballarni bildik. Hozir e'tibor bilan javob variantlarini qaraymiz. Buybal, zubr, zebu, erinchak ham saygak. Islom, sen hazırmı? Aya, Necha bo'laysan? zibu, Durustroq aytsak, zebu. Yaxshi, Islomning javobini qabul etdim. Hozir Dilaraning shirati. Sen necha bo'laysan? Men men zibu bo'lim. Sen de zebu deb o'ylaysan endi. Aya, Yaxshi, javoblaringizni qabul etdim. Hozir ortiq javobni biling. Erinchak muguzsiz bo'ladi do'stlarim. Zebu ul diyaga o'xshagan hayvon, tik muguzli. Shunga ko'ra bunda ortiq javob erinchak. Biz shiratdagi so'rovga ko'chamiz. Antarktidada yashovchi hayvonlar. Dilara, sen bu so'rovga necha ball qo'yasan? men 5 ball qo'yam. Dilara 5 ball qo'yadi. Uning kundoshi Islom 5, İslam da 5 ball qo'yadi. Yaxshi, ballarni bildik. Hozir men sizga javob variantlarini ko'rsataman. Kashalot, tulen, dengiz fili, zangarkit ham kapibara. Dilara, shirat senda qoldi, necha bo'laysan? Men kapibara deb bo'lim. Dilara kapibara variantini so'radi. Yaxshi, hozir Islomdan so'rab qaraylik, balki boshqacharoq o'ylaydir. men kashalot deb o'ylayman. Islom kashalot deb o'ylaydi. Yaxshi, javobimni qabul etdim. E'tibor ekranlar.
Капибара яки су дуңгызы хәзерге заман тимерчеләренең иң эре төре. Капибараны үзәк һәм Көньяк Американың тропик һәм уртача климатлы төбәкләрендәге сулыкларның яр буйларында очратырга мөмкин. Алар Бразилия, Аргентина, Колумбия, Уругвай, Венесуэла, Перу, Гаяна, Парагвайда да тереклек итәләр. Шулай итеп, әлеге сорауның артык җавабы капибара. Ә мин 3нче турның соңгы соравын яңгыратам. Австралия хайваннары. Балларны куйыйк әле. Ислам ничә балл куясың? 5. Ислам 5 балл куйды. Ә аның көндәше Диләрә ничә балл куя? Мин дә 5 балл куям. Диләрә дә 5 балл куйды. Балларны белдек. Әйдәгез хәзер игътибар белән экранга карыйбыз. Җавап вариантлары. Намбат, ехидна, урман сусары, поссум һәм варан. Ислам, җавабың әзерме? Әйе. Тыңлайм сине. Мин ехидна дип уйлыйм. Ислам ехидна дип уйлый. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Ә хәзер Диләрәдән сорап карыйк. Мин дә ехидна дип уйлыйм. Диләрә дә шул ук вариантта тукталды. Яхшы, җавапларыгызны кабул иттем. Игътибар белән экранга карыйбыз. Артык җавап. Урман сусары Европада һәм Көнбатыш Азия урманнарында яши. Татарстанда да очратырга мөмкин. Урман сусарының кышкы йоны куе, йомшак, аксыл һәм кыңгыр төстә. Муенында зур сары тап бар. Сусарлар хәрәкәтчән һәм бик җитезләр. Шуңа агач кәүсәләре буйлап җиңел генә үрмәлиләр. Яхшы йөзәләр. Ә бу дусларым 3нче турның соңгы соравы иде. Ә безнең бу турда Ислам кызганычка 0 балл, ә Диләрә 5 балл туплады. Һәм гомуми исәп тигезләште 30-га 30. Шулай итеп без 3нче турыбызны төгәлләдек. Алда 4нче хәлиткеч тур дусларым. Мәгълүм ки, бүгенге тапшыруыбыз хайваннар дөньясына багышланган. Без төрле катлаулы сорауларга җаваплар эзләдек. Ә хәзер чират сезнең тизлекне тикшерергә. Дөресрәге, тиз арада җавап бирүегезне тикшерәбез. Бу турда сезнең һәр кайсыгызга да 10 сорау әзерләнгән. Һәр дөрес җавап өчен 1 балл сезнең исәпкә. Тик сорау яңгырауга сездән җавап кирәк. Әзермесез? Әйе. Әйе. Диләрә, бу турны синнән башлыйм. Әзерләндеңме? Әйе. Алайса киттек. Сыерның баласы. Бозау. Дөрес. Озын муенлы Африка хайваны. Жираф. Дөрес. Кайсы кошны сөйләшергә өйрәтеп була? Попугай. Дөрес. Этнең ерак туганы урман ерткычы. Бүре. Дөрес. Кайсы җәнлекне шүл карабы диләр? Дөя. Дөрес. Төнлә белән ауга чыгучы ерткыч кош. Саба. Ягъни ябалак. Дөрес. Кайсы җәнлектән начар ис килә? Скунс. Скунс, ягъни ала күзән. Дөрес. Урман докторы, кош. Тукран. Токран, дөрес. Бамбук урманнарында яшәүче аклы каралы аю. Панда. Дөрес. Һәм ялтыравык әйберләрне урларга яратучы кош. Саескан. Саескан. Әфәрин Диләрә, син барлык сорауларга да дөрес җавап биреп, 10 балл тупладың. Ә хәзер Исламның чираты. Ислам, әзермесең? Әйе. Тавыкның баласы. Шеби. Дөрес. Коры җирдәге иң зур хайван. Фил. Дөрес. Озын аяклы сас кошы. Цапля. Дөрес, ягъни ширен. Дуңгызның кыргый туганы. Кабан дуңгызы. Дөрес. Кайсы җәнлекнең колакларында чуклары бар? Рысь. Рысь, ягъни сәләүсен. Дөрес. Алсы төстәге матур кош. Фламинго. Дөрес. Кайсы җәнлек тән төсен үзгәртә ала? Ящерица. Ә нинди яшерица? Тән төсен үзгәртә. 1, 2. Африканский. Хамелеон була ул. Алга таба. Кешенең дусты, йортның сакчысы. Эт. Дөрес. Аю кышны ничек үткәрә? Йоклап. Дөрес. Һәм җәнлектәр патшасы. Арслан. Шулай итеп, Ислам бу турны синең белән дә төгәлләдек. Син бу турда 9 балл җыйдың. Дусларым, шулай итеп без бүгенге уенны тәмамладык. Гомуми исәпне беләсегез киләдер, шулаймы? Әйе. Әйе. Безнең бүгенге уенда Ислам 39, ә Диләрә 40 балл туплады. Бүгенге уен өчен икегезгә дә зур рәхмәт. Бик кызыклы булды бу. Киләчәктә икегезгә дә уңышлар теләп калам. Һәм бүгенгә
Sağ bullaşam. Sağ bulыңыз.